Сәлем, эфирда музыкаль койма хит парады һәм аның алып баручысы мин, Айсылу Лерон. Яңа ел бәйрәмнәре шөкер тыныч кына узып китте. Яллардан соң эшкә тотынуы авыр булса да, беренче эш атнасы инде артта калды. Күнегелгән ритмга салмак кына кереп барабыз. Ә безнең хит парад тукталышлар ясап тормый. Ул һәр вакыт иң мөһим сорауга җавап бирергә әзер. 15-лекнең лидеры кем? Әнә шул сорау күпләргә тынгы бирми. Ә сез аның җавабын ишетергә әзерме? Әзер булсагыз, башлыйбыз. Яңа ел көтеп алынган бәйрәм генә түгел, нәкъ менә декабрь азагы гыйнвар башында һәркем узган елга нәтиҗә ясап, яңа елга максатлар куя башлый. Былтыр нинди уңышларга ирешелгән, кайсы үрләр яуланмыйча калганда, быел нинди планнар корып, кайсы хыялларны тормышка ашырырга вакыт җиткән. Әнә шул сораулар белән бүгенге хит парадта катнашучы җырчыларга мөрәҗәгать иттем. Һәр кайсы турында сөйләрмен, ә әлегә бу атаның дебютантын каршы алыйк. 15-нче урын. Şişlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şulşak eğlengenleri Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şulşak eğlengenleri Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın minin mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazlara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Sizi gelip sayrı kuşlar tallarda Paralap sayrar üçün tuğan alarda Biz birge biz şuna yaptık damlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Biz birge biz şuna yaptık damlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Taşı sular kağadılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardın minin mehebet Bekhteli yazılarıma Yeşik canım bu hislerini Yazılara sayın yanardı Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yeşik ömrünü yaz edip Yaratılıp Yazlar yaz ikenini görmedim Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene Benim yazım sen ikensin sen gene Senin yazın men ikenmin men gene
Кайтарып ярларына Кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңартып Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып яратылып яратып Парадка шулай ук кыю кызлар төркемендә килеп керде. Узган елга алар да шатланып нәтиҗә чыгара. Беренчедән әлбәттә кызларны тагы да таныткан Балан җыры. Әлеге җырга клип төшерү инде горурлану өчен икенче сәбәп. Шундый уңышлы җырдан соң кыю кызлар билгеле яңа хитлар турында хыяллана. Һәм әйтергә кирәк, бер яңа җыр инде табадан менә төшәм дип тора. Аны түземсезлек белән көткән арада кыю кызларның иң популяр җырларына төшерелгән бик матур клипны карарга тәкъдим итәм. Балан 14нче урын. Бала чакта үй артында үсәндер иде балам Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам Бакчаларга йөреп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян улыннан балам кабам Бакчаларга Күзләре җиткәч, тәлгәш, кызарып пешкән балам Хатирәләре булып балам Балачак ярында калган Бакчаларга йөгереп чыгам Әнкәй җыядыр балам Әше диян улыннан балам кабам Бакчаларга
ШМС ел сайын үз алдына бары бер генә максат куя, һәр вакыт алга барырга. Узган ел яшь җырчыбыз өчен бик уңышлы узган, көтмәгәндә бәхет елмайган чаклары да шактый булган икән. Быел да шундый шатлыклы мизгелләре күп булуына ышана Алия. Әлбәттә, үземнең фанатларым, яраткан ШМСикларымны яңа җырларым, яңа чыгышларым белән сөендерәсем килә диде җырчы кыз. Һәм тагы бер максаты белән уртаклашты. 2017 елда мин миллион сум акча эшләячәкмен диде ул. Әллә шаярып, әллә чынлап. Хәер, тырышкан табар диләр бит. Алия бик тырыш кыз. Әлегә 13-нче урын. Дуслары белән яшәү ямлы, дуслары белән күңелле, дуслары белән аралашу озын айта гомерне. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дуслар яқты йылдыз, ай нурыдай балкыйсыз. Бу тормышта шын кешесез, шуңа җиңел атлыйсыз. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Дусларыма рәхмәт әйтеп, ярсып дибә йөрәкләр, бетмәс шатлык сүнгмәс сөю, миннән сезгә теләкләр. Жан дусларым тату яшик, шуйны кулыгызда. Сау сәламәт яшәгез дип гөл чәчәм ялыгызга. 12-нче урында Дилия Әхмәтшина. Узган елга нәтиҗә чыгарып Дилия булай ди. Җырлар яздырылды, клип төшердек, хәйрия концерты уздырдым. Минемчә искә алып әйтерлек шактый эш эшләнгән. Бу елга иҗади планнарым тагы да зуррак. Ким дигәндә тагын бер клип төшерү һәм иң мөһиме үз җыентыгымны чыгару. Шәхси хыялга килгәндә күптән күрешмәгән апам янына Голландиягә кунакка барып кайтырга исәп дип уртаклашты җырчы кыз. Дилиягә барлык хыялларның да тормышка ашуын телик тә үзенә сүз бирик әле. Сине уйлап җыра. Төн буена сине уйлап яттым, искә алып йөргән чакларны. Тик нигәдер хәзер сине түгел, кашам башка ярларны. Сине уйлап янам, учларда мин. Сине уйлап ятам төннәрен. Сагыналар сине, хәтта шушы бер чәчәк аткан гөлләрем, гөлләрем. Мин бәхеткә олы, мәхәббәткә юрыйм барлык күргән төшләрне. Кайтарырга телим бәгыргәем, бергә узган көннәрне. Сине уйлап янам, утларда мин. Сине уйлап ятам төннәрен. Лилия Гимадинова да һәр яңа елда үз алдына максатлар куя. Мәсәлән, былтыр ул үзе өчен мондыйрак исемлек төзегән. Концерт кую, машина алыштыру, гаиләсе белән чит илдә ял итеп кайту. Хәзер нәтиҗә ясыйбыз. Лилия Хәйруллина белән берлектә Лилияләр дип исемләнгән программаларын Казанда, Ярчалыда һәм берничә районда куйдылармы?
қойдылар. Машина алышынған, yol итәргә дә барып кайттылар. Демәк, план үтәлгән. 17-нче елга Лилияның иң зур максаты 2нче альбомын чыгару. Аннан калай исемлектә тагын 8 пут бар. Тик мин аларны сезгә әйтмим дип серле генә җавап бирде җырчыбыз. Вакыт белән үзебез дә белербез әле. 11-нче урын. Яратканда жан атканда бары дөньяда түгәрәк күңелләр канатланып оша гүя язгы күбәрәк яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата кызарып кояш батада елмаеп таңнар ата яратканда дөнья матур яратканда дөнья киң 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 бара кышлар безгә тиң яратканда дөнья матур яратканда дөнья киң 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 барлы булыйк синдә мин яратканда жан атканда ашкынып тора йөрәк ашкын өчен яшь йөрәккә тик тиңе генә кирәк яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата кызарып кояш батада елмаеп таңнар ата 15 апрель. Пирамида. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияләрен тапшыру тантанасы. Масштаблы телевизион шоу бүтән татар эстрадасын бер сәхнәдә җыячак. Кил, күр. Ура! 28 гыйнвар. Әти, әни һәм мин концертка барабыз. Танылган артистлар үз балалары белән бер сәхнәдә. Ландыш Нигъмәтҗанова, Артур Марат, Вадим Захаров, Ләйсән Гимаева, Зөлфия Синуров, Рамил Шарапов, Илса, Фирдус Тямаев, һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 28 гыйнвар Уникс Балалы солянка. 297-43-77. Мәскәү! Танылган җырчылардан торган популяр хитлар концертына кил. Татарча солянка. Салават Гүзәлем, Гөлдәния Хайруллина, Азат Алсу Фазлыевлар, Рөстәм Закиров, Вадим Захаров, Илдар Әхмәтов, Ләйсән Гимаева, Ландыш Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 4 февраль Космос концертлар залы. Билетлар заманча.ру сайтында. Әгәр дә былтыр Винари Селигет үз алдына сәхнәне шаулатырга дигән максат куйган булса, ул үз максатына иреште. Бик озакка югалып торган җырчыбыз 2016 елда эстрадабызга һәркем күрерлек, ишетерлек һәм сизерлек итеп әйләнеп кайтты. Шул ук вакытта шәхси тормышында куйган бер максаты ни кызганыч тормышка ашмады. Аңа карап Винарис бер дә төшенкелеккә бирелергә уйламый. Яңа планнарга килгәндә менә алар: 15 җыр яздыру, кимендә 3 клип төшерү, яңа җыентык чыгару һәм хит-парадлардан төшмәү. Винарис инде хит-парадта һәм бу атнада җырлы көрәшнең унлыгын ачып җибәрә. Uzaklar gözlerine Karab durasım ikile Dizlerimde soğulaşımını Kabatıyasım ikile Ni bu kadar ikili bitmezsin Gidip gitsen ni bulam Kaynar kışağım Havalı hava tutsam ni bulam Gidip gitsen iyi bulan Kaynar kuşağım bağlı Hava tutsam iyi bulan Şunamsın belki emedim Biraz sürelerine Siyayı yanlama
юанайды шулай бей не құлы қалар келіп кейсәң не бола қайнар құшағын бағалып баба тұсәм не бола не құлы қалар келіп келіп кейсәң не бола қайнар құшағын бағалып баба тұсәм не бола. Рөстем Галиев узган елны иң зур хыялын тормышка ашырган. Җырчы егет күптәннән Казанга күчәргә теләгән һәм былтыр ниһаять ул бу мәсьәләне хәл итә. Казанга күчү белән иҗади тормышы да алга китә. Җырлар, клиплар, чыгышлар хәзер әнә шул тизлекне киметмичә алга барасы гына кала ди җырчы егет. Чираттагы зур максаты сольный концертлар кую. Булмас димә, дөнья бу. Рөстем Галиев 9-нчы урын. Сағындым, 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 сен қайда, сен қайда, сен қайда. Бір күні ұшырашып, бір күні табышып, мәңгіге қауышық біз әйді. Жел бораннар, қар яңғырлар, кеш келеді бола алмас, ұшырашуға барпас. Жел бораннар, қар яңғырлар, кеш келеді бола алмас, ұшырашуға барпас. Қауышық, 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 сен қайда, сен қайда, сен қайда. Hiç sönmez, sürülmez, hiç sönmez, saf hisler, ak hisler, qabızıq biz yanğa. Jil buranlar, qar yağmurlar, kişkirdə bulanmaz, uçraşuğa barpaz. Jil buranlar, qar yağmurlar, kişkirdə bulanmaz, uçraşuğa barpaz. Сегізінші орында бір де түгіл, екі де түгіл, бір юлы 5 қыз, бір туған Ғанеуллина бар. 5 бір туған қызның айрым-айрым планлары турында сөйлеп кетсең, бізге бір тапшыруда жетмес. Шуңа күрә бүгінге бары берсенең. Араларында иң оста биюче Резиданың 17-нче елга булган планлары турында белербез. 10 ел гомерен биюгә багышлаган Резида хәзер игътибарын күбрәк җырга юнәлтмәкче. Бүген ул үз репертуарын булдыра. Җырлар яздырып, шул җырларга клиплар төшерергә җыена. Кызларның уртак планнарына килгәндә, алар әниләренең язган әсәрләрен бер китапка туплап, бастырып чыгарга җыена. Һәм менә шул китапны тәкъдим иткәндә барысы бергә кызлы йорт булып чыгыш ясарга уйлыйлар. Әлеге чараны яз башында үткәргә исәплиләр икән. Кыскасы, планнар зурдан. Алла куәт бирсен үзегезгә. Хәлләр менің түрлі хәлін алдан аңлаушыларым, сіз менің туғаннарым. Сызлауларым яраларын түйіп назлаушыларым, сіз менің туғаннарым. Шәшәкләрдің алларыдай, татлы шекер балларыдай, сіз бар менің туғаннарым, қадірлі сіз жаннарымдай. Ғүміріңіз ұзын болсын, еділ йыға суларыдай, болса туған шундай болсын, менің туғанарымдай. Эшләреннең киңәшләре, серләренең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Шәшәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сіз бар минем туғаннарым, қадірлі сіз жаннарымдай.
Яңа планнар, үмітлер, хыяллар, мақсатлар бары музыкаль койма хит парадыгына һәр елдагыча үз алдына бер бурыч куя. Иң-иңнәрне барлап, аларның иҗатын сезгә тәкъдим итү. Җырчылар 15-леккә эләгә, кемдер тиз арада лидерга үрлә, ә кемдер хит парадның 10-лыгына да кирә алмыйча төшеп кала. Гөлдәния Хәйруллина андыйлардан түгел. Аның узган гомер жәл булмый җырына төшерелгән клибы бу атнада инде 7-нче урында. Күпме yollar, инде бергә үтергән. Язының сөю, чәчәкләре, җимешләргә әйләнгән. Гомер суда ягаган, бераз гына туктамый. Яраткан яр белән бергә, узган гомер жәл булмый. Гомер суда ягаган, бераз гына туктамый. Яраткан яр белән бергә, узган гомер жәл булмый. Тормышта төрлесе була, карасына гына күрдек. Тик бер вакыт икебез дә ятларга сер бирмәдек. Гомер суда ягаган, бераз гына туктамый. Яраткан яр белән бергә, узган гомер жәл булмый. Гомер суда ягаган, бераз гына туктамый. Яраткан яр белән бергә, узган гомер жәл булмый. Яңа елны Рафаэль Латыйпов шат күңел белән каршы ала. Шатланырга әллә ни зур сәбәпләр дә кирәк түгел ди ул. Иң мөһиме, эшебез бара, җырлыйбыз, клиплар төшерәбез, яңа программалар әзерләп торабыз. Уйланылганнарның барысы да диярлек шыңга ашып баргач сөенми хәлең юк. Быел да шул ритмда дәвам итәргә исәп дип уртаклашты Рафаэль абый. Тагын бер максаты ул да булса былтыргы кебек үк бер көнендә калдырмыйча ураза тоту һәм Коръән аятларын күбрәк өйрәнү икән. Изге максатларыңа ирешергә язсын Рафаэль абый. Ә без дәвам итик 6-нчы урын. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmın Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyem Vartlık jitse de Сөмбел Билалова өчен 2016 ел айрыуча уңышлы узган. Беренчедән, чит илләр гизеп дөнья күреп кайту бәхетенә ирешкән. Икенчедән, президент кулыннан рәхмәт хат алган һәм шулай ук алтын барысы булган. 2017 елга Сөмбел яңа планнар кора. Иҗат белән шөгыльләнүдән тыш, чит телләрне тагы да яхшылабрак өйрәнмәкче ул. Инглиз телен камилләштерәсем килә, ә яңа телләрдән гарәп телен үзләштерүне максат итеп куйдым дип уртаклашты җырчы кыз. Бүген Сөмбел хит-парадының 5-леген ачып җибәрә. Seni de sağınadım deyip Allah'sın kışıp kına Emmini şoşu şartlarımdan Yerimin ışıp
Yanlarımda bulmağanda sen her vakit uyumda sen vitaminimi yüreğimde suyu diyen jırımda para elli para mina yaratıp kına para sizesin mi canlı kayın mehabette yukarı para elli para mina yaratıp kına para sizesin mi canlı kayın mehabette yukarı. Sen ol meni turmushimda bek baxtli etuvchi menim bilan zo'r yo'llardan birga porlab o'tuvchi. Алсу һәм Азат Фазлыевлар без максатлар куймыйбыз, без күбрәк хыялыйлар дип шаккаттырдылар әле үземне. Баксаң, җырлы гаилә, шулай булса иде ул дип үзләренчә уйланып йөрергә ярата икән. Һәм беләсезме, әнә шундый уйлар да зур көчкә ия икән. Ник дисәгез, үзегез карагыз. Былтыр Фазлыевлар татар җыры лауреатлары һәм фатирлы булды. Ә бит алар тарафыннан андый максат куелмаган да булган. Бары хыяллар гына. Яңа елга шулай да бер максат куйганнар икән. Уртак альбомнарын чыгарырга җыеналар. Чыгар ул чыгар. Альбомыбыз чыкса иде ул дип икәүләшеп хыялланырга гына онытмагыз. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга янда сандугачлар сайрый күңелне юатырга уф та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә калын кирәк белергә уф та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә гөрләп кирәк яшәргә. Дус туганнар сол сәләмәт шул зур байлык дөньяда Жандарда уф та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә калын кирәк белергә уф та дими яшәргә дә яшәргә гомерләр тик бер бирелә гөрләп кирәк яшәргә. Быел әнкәйләр янына ничек тә ешрак кайтырга иде. Эшнең бетәсе юк, якыннарыбызга вакыт табырга кирәк дип үз уйлары белән ортаклашты Әнвәр Нургалиев. Иҗади хыяллары да бараның. Әнвәр үз җырын эзли. Яхшымы начармы җырларым күп, менә үземнеке. Тапмадым әле андый җырны. Үземнең җырны эзлим. Аннан кийин ишетүгә үк моны бит Әнвәр Нургалиев җырлы дисеннәр дип сөйләп алды ул. Хәмдулланың Галигә барам әле, Айдар Галимовның Кызыл розалары, Хәниянең Әлдермеше булган кебек, сиңа да Әнвәр үз җырыңны табуыңны телибез. 3нче каран. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. İki arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. İki arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. Bilmem bilen sen tükenesindir ul bit min tugel minde gül sine sağınam şolay ikinci yarım sina ting tugel ikinci yarım sina ting tugel tükenesindir ul bit min tugel ikinci yarım sina
тим түгел үкенәсеңдер ул бит мин түгел Бірсі ябығам, икенчесі машина йөртү таныклыгы алам дигән булган. Икесе дә максатларына ирешкән. Сез Зинира һәм Ризат Рамазановлар хакында. Ризат былтыр 17 килога ябыккан икән, ә Зинира хәзер рульгә утырып йөриләр. Афәрин, конкрет максат куеп, шул максатларына ирешә белгән җырлы гаиләбез бүген хит-парадның икенче урынында. Исеңдәме икән, исеңдәме майның ул кишеләре таныштык без синең белән истәме Юл буенда үскән ак сиреннәр, эх, аның изеләре бүләк иттең чәчәкләрен истәме Эх, янымда сине бар янымда син белән тулы күңелләр булган икән булганы бәхеткә без яраткан аппак сиреннәр Эх, янымда сине бар янымда син белән тулы күңелләр булган икән булганы бәхеткә без яраткан аппак сиреннәр Күрәсеңме ирекәме сиреннәрне чәчәктә быелда Зата бара безне гомер буена Улыбызда кабат чәчәкләре атлыйбыз бергәләп Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк Көттегезме? Хит-парадның лидерын игълан итәр вакыт. Беренче урында Ямле кызлары. Хыялларны тормышка ашыру буенча да һичшиксез беренчелек бу төркемдә. Узган ел кызлар бихисап бәйгеләрдә җиңүләр яулаган, клип төшергән, хәтта Парижга ук барып чыгыш ясаган. Һәм иң мөһиме, Ямле кызларның берсе Вероника Кузнецова яңа елга 3 көн кала дигәндә әни булды. Алкышлар. Яңа елда тагын берәребезне кияүгә бирергә иде дип шаяра кызлар. Кем белә, бәлки 2017 елда бу хыялыгыз да тормышка ашар һәм хәтта артыгы белән. Анысы хакында ел азагында нәтиҗә ясаганда искә алырбыз. Ә әлегә беренче урын. Сандуғаш сайрап су эчә кызыл гөл арасыннан Сандуғаш сайрап су эчә кызыл гөл арасыннан Эх, жан, дускайым мин сандуғаш сені қойын Сайрар идім янарыңда сені сағынған сайын Эх, жан, дускайым мин сандуғаш сен қойын Сайрар идім янарыңда сені сағынған сайын Сайрар идім янарыңда сені сағынған сайын Яшәү зыянлы түгел диләр. Хыялланыйк. Бүгенге тапшырудан күренгәнчә, кайбер хыяллар булмас җирдән дә тормышка ашала. Үз алдыгызга максатлар куйгыз һәм үзегезгә
Үз күшігізге шанышығызны юғапнағыз. Біз бит бұлдырабыз. Әмин Айсылу Лерон сіздің білән сау бұлашам. Ұшырашырбыз.